Şallı TV kanalında Yağmalıklar programısı stüdyoda Rüstem Asadulin hayırlı iş. Бақшашылар зор автобус сұрый. Ни үшін барлық маршрутларға да көп sayışlı транспорт берілмей. Житлік меше вақытынан олдан туған сабыйларға жылы киімнер бөлек еттілер. Шаллыда мақсус түркім ауырлықлары аз болған балаларға киімнер бәйлейді. Татар драма театрында премьера. Шаллы артистлары нәни дусларыбыз үшін нинди бөлек әзірлеген. Шәһәрдәшләрне бақша автобусларында урыннар җитмәү борчый. Күпседірішлі нифазлар орынына бақшачыларны кешкене пазиклар йөртә. Озату пунктларының берсендә Мәрьям Файрушина булып кайтты. Ағашилар тоқталышынан автобуслар 10 бақша ширкәтенә хәрәкәт итә. Утырырга урыннар бөтен кешегә җитми. Бақшачыларга эш көннәрендә дә басып барырга туры килә. Урожай белән йөри башлагачтан вообще мөмкинлек булмаячак автобуста йөрергә. Бик уңайсыз булачак. Шәһәрнең транспорт һәм элемтә бүлегендә транспортның зурлыгы кеше агымы белән бәйле дип аңлаттылар. База автобусына 50-гә якын кеше сыя. Әгәр зурак автобус куелса, бу бакча тарифларының артуына китерер иде. Шуны да әйтергә кирәк. Пассажирларга 50 километрдан да артык булмаган шәһәр янына юл тоткан очракта басып барырга рөхсәт ителә. Кагазчылар тукталышыннан бакчачыларны шәхси транспорт йөртә. 80 башланырга тиеш. Мин халыкны йөрттем хәзер. 8-7 яртыда башлыйм мен. Шул вакытка гали 2 рейс ясыйм уже. Тиздән бакчачылар зур сумкаларына уңыш тиеп кайтачак. Шәһәрдәшләр шул вакытта автобуста йөрергә бөтенләй мөмкинчелек булмас дип курка. Мәрьям Файрушина, Эльдар Шайдуллин, Яңалыклар. Быел эшмәкәрләр өчен сәнәгать ипотекасы пилот проекты эшли башлаячак. Программа резидентларга сәнәгать мәйданнарын төзү өчен биреләчәк. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Наталья Кропотова җиткерде. Соңгы 5 елда эшмәкәрлек үсә бара. Шәһәр бюджетын тулыландыручы салымнар күләме 1,5 тапкыр арткан. Бүгенге көндә Шаллыда 11 сәнәгать паркы эшли. Аларга ярдәм итәр өчен төрле программалар бар. Узган елда 3 миллиард сумлык ярдәм күрсәтелгән. Шулайда резидентлар әле шишәсе мәсьәләләр җитәрлек ди. Ремонт подъездных дорог к площадкам, строительство инженерных сетей, установка дорожных знаков-указателей, организация маршрутов транспорта и другие. Наша задача – поддержать и приложить все усилия для решения поставленных вопросов. Все вопросы взяты в работу. Наил Мәхдиев 2019 елда М7 трассасына чыгучы технический урамындагы юлларны төзекләндерәчәкбез дип белдерде. Бу якында урнашкан паркларда эшләүче резидентлар өчен уңай шартлар тудырачак. Наступило время обратить внимание, пусть это не крупные магистрали, при формировании программы дорожных работ на 2019 год, обратить внимание на подъездные пути, где-то километр, где-то 500 метров, где-то 1,5 километра к нашим промышленным площадкам. Шаллы активистлары җитлекмичә туган балалар өчен башлыклар һәм өйүк башлар бәйләп бүләк иттеләр. 40 комплект кама балалар медицина үзәгенә тапшырылды. Хәйрия проекты Шаллыда узган ел эшли башлады. Бу вакыт эчендә шәһәрдәшләр Казан перинаталь үзәгенә 300 комплект бүләк иткән. Бүгеннән башлап күңел җылысын салып бәйләнгән киемнәр Шаллы нәниләрен җылытачак. 7 айда тумыйча дөньяга аваз салган башынаның авырлыгы 1 килограммга да тулмый. Квизда яткан сабыйга туры килерлек башлык һәм оек башларны табу кыен дигән исә. Сама связала шапочку, потому что подобрать невозможно. Вот про 28 петель я в Инстаграм читала, видела я то, что такой благотворительностью занимаются. Сама даже хотела написать по поводу того, чтобы хорошо было бы в набережных Челнах, в перинатальном центре, тоже деткам в этом плане помочь. Комплект җылы кофта, оек башлыктан һәм юрганнан тора. Барысы да 100% юннан бәйләнгән. 100% шерсть, она, во-первых, согревает, потому что у недоношенных детей не развита терморегуляция. Шерсть за счет колючести стимулирует, не дает ребенку впасть в кому. А хлопковые игрушки, их уже используют вместо пуповины мамы. Для детей это очень важно, это очень нужно, не только для детей, но и именно для мам. Потому что мама, когда видит, что ее ребенок улыбается, она тоже начинает улыбаться, и весь позитив передается от ребенка к маме и наоборот.
Бүгіннен бәйләнгән комплектлар Шаллы перинаталь үзәгенә тапшырылачак. Хәйрия проектында катнашырга теләүчеләр кушыла ала. Әлеге командада 10 бәйләүче, алар арасында хуҗабикәләр, пенсионерлар, завод хезмәткәрләре бар. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 2018 Россиядә мәрхәмәтлек елы дип игълан ителде. Шаллыда 5 ел элек Орион яшьләр үзәгендә мәрхәмәтлек үзәге оештырылды. Шәһәрдә 138 берләшмә үз иреге белән шәфкать күрсәтә. Волонтерлар бушлай төрле чаралар һәм акцияләр оештыра. Макулатура җыялар, авыру балаларга акча җыялар, пенсионерларга, ветераннарга кунакка йөриләр. Ел сайын алар көче белән 300-дән артык чара уза. Наил Мәгдиев игелек кылуда һәркем катнаша ала дип белдерде. Шул уңайдан мөмкинлекләре чикле балалар тәрбияләнүче Өмет мәктәбенә бару турында да әйтеп узды. Но мы-то можем помочь. Те, кто на своих ногах ходит. Посмотрели бы вы на этих детей? Поэтому в данном случае это так один единичный пример. И таких точек приложения достаточно много. И по детям-инвалидам, и по нашим ветеранам, и по другим направлениям. Все это вокруг. Поэтому убедительная просьба, это может быть только просьбой, это должно быть от души. Татар дәүләт драма театры кечкенә тамашачыларга бүләк әзерләде. Биредә Самуил Маршакның әкияте буенча «Мияу бикә кунак җыя» исемле спектакль куелды. Әкиятның сценарийсын Татарстанның ат казаган артистлары Энҗе Шигапова һәм Шулпан Садикова төзегән. Привет, мой Федя Петушку! Татар драма театрында аншлаг. Яңа спектакльне карарга бик күп бала чага җыелган. Артистлар әйтүенчә, әлеге спектакль балаларга гына түгел, ата-аналар өчен дә кызыклы. Үзебез Самуил Маршакның әкиятләрен укып, аның спектакльләрен карап үскәч, безнең балаларга да бу спектакль кызыклы булыр дип уйлыйбыз. Һәм әлбәттә инде ул әзрәк кенә үзенчәлекле. Хәзер безнең заманага туры китереп эшлибез. Анда заманча биюләр була, заманча киемнәр. Мияу бикә ролен башкарган Зөлфия Галиуллина спектакльнең репетициялары җиңел һәм гел күтәренке рухта үтте ди. Репетициялар бик күңелле үтте. Бердә теге эшкә барабыз дип андый әйберләр булмады. Күтәренке кәефтә җиңелчә менә шулай чыкты. Бүген әкиятнең премьерасы. Татар дәүләт драма театры барлык әти-әниләрне һәм балаларны яңа спектакльне карарга чакыра. Мәрьям Файрушна, Динар Солтанов, яңалыклар. Иртәгә Рамазан айының 21-нче көне. Шаллыда сәхәр ашау 0 сәгать 50 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 20 сәгать 7 минутта башлана. Бу айда күп итеп изгелекләр эшләргә, ярдәмләшергә, ифтарлар үткәрергә, ураза тотарга, садакалар бирергә кушыла. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. По совету дедушки, по совету мамы, ем пломбир советский. Вкусный самый. Пломбир советский. Вкус детства от компании «Славица». Автосалон «Автоград». Продажа, покупка, подбор автомобилей с пробегом, кредит, обмен на выгодных условиях, проверка авто на техническое состояние и юридическую чистоту. Автосалон «Автоград». Каждому клиенту рад.